Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. 48-16 йортында яшәүчеләр фатирларында суык булудан зарлана. Моның сәбәбе нидә? Балаклавалар, кофталар, мендәрләр һәм башка күп нәрсәләр үзебезнекеләргә тегәбез. Төркеме волонтерлары хәрбиләргә чиратагы гуманитар ярдәм әзерли. 48-16 йортында яшәүчеләр фатирларында суык булудан һәм начар вентиляциядан зарланалар. Җылыныр өчен җылыткычларны кабызырга кирәк. Бу электр өчен өстәмә түләү ди шәһәрдәшләребез. Тулырак хәбәрчебез материалында. Гөлназ Нуридинова 3 ел элек кире һәм балалары белән 48-16 йортына күченгән. Шул ук вакыттан бирле җылылык проблемалары белән яши. Яңа туган бала салкынны аеруча авыр кичерә. Кызның әнисе фаразлавынча, начар җылытылган бүлмә аркасында бала бронхит белән авырырга өлгергән. Көндез җылыткыч коткара, ләкин төнлә аны сүндергә туры килә. Бүгенге көндә без яшибез электроэнергия белән генә. Безнең кухняда да, ваннада да торалар принудительный вентиляциялар, осушитель сатып алдык, та шул осушитель белән киптереп алабыз квартираны. Төне буена да кабызып калдырабыз, суткасына 5-6 литр су җыеп ала ул безнең фатирдан. 48-16 йортында яшәүче башка чолыларда салкынга зарлана. Проблема хәзер бар, чишелешне җәйгә кадәр көтәргә тәкъдим итәләр ди алар. Надеемся, что исправят летом. Но испытания, соответственно, всех этих мероприятий выявится только следующей зимой, не раньше. Это происходит именно в зимний период времени. Приходится халат даже наделать. Термометра нет, но градус, наверное, 17-18 от силы так. Батареи вроде так-то горячие, все равно холодно. Автозаводский идарәче компаниясында җылыту сезоны башланганнан бирле торак биналарның хуҗаларыннан 4 шикаят теркәлгән дип җавап бирделәр. Коммуналь хезмәткәрләр фатирларны тикшергәннәр һәм актлар төзегәннәр. Алар нигездә энергияны сак тотучы оешма тарафыннан җылылык белән тәэмин итү буенча таләпләрне бузу ачыкланмады дип хәбәр иттеләр. Җылыту приборлары температура графигына туры китереп эшли ди алар. Лилия Гатина, Яна Вальзу, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Балаклавалар, кофталар, мендәрләр һәм башка күп нәрсәләр буларның барысында үзебезнекеләргә тегәбез. Төркеме волонтерлары эшли. 180-гә якын кеше хәрбиләргә ярдәм итә. Һәркемнең үз вазифасы бар. Ләкин барыбызны да туган илгә мәхәббәт һәм ярдәм итү теләге берләштерә ди алар. Теманы хезмәттәшем дәвам итә. Наталья Пальникова активистларның берсе тегү белән мәктәп эскәмиясеннән шөгыльләнә башлый. Бөек Ватан сугышы вакытында аның берничә туганы һәлак була. Шуңа күрә туган ил өчен авыр вакытта ярдәмгә килергә карар кылдым ди ул. Прежде всего, люди объединены тем, что они любят свою родину. И наступило такое время, когда нужно. Мы же понимаем, у нас у всех есть какая-то своя история. Например, у меня мой дед и мой дядька погибли в Великую Отечественную войну. И это через всю мою жизнь проходит как воспоминание. Хәзер салкыннар кабат башланды һәм җылы фристан балаклавлар һәм башлыклар тегәргә карар ителгән. Из этого кусочка мы сошьем несколько фрагментов для будущей балаклавы. Һәркем мөмкин булганча ярдәм итә. Мәсәлән, Фәнзилә Палева курьер эшеннән башлый. Кирәкле материалларны тапшыра һәм әзер әйберләрне алып китә. Машина белән үзем рульда йөреп, кирәк ергә кая ибәрәләр, шунда әйберләрне ташыйдым. Аннан машина ватылгач инде үземнең әзрәк тегә беләүемне шуңа күрә менә нәрсә кушалар, шуларны нәрсә кирәк икәнен әйтәләр дә, шуны әйберләр материалы бирәләр дә, шуларны кисеп, тегеп, менә шунда китерәбез. Теккен әйберләрнең күп өлеше госпитальгә китә. Бу юлы алар 100-дән артык урын җир комплекты, күп саллы мендәрләр, сөлгеләр әзерләгән. Мунчала, махсус капчыклар һәм башка күп нәрсәләр бәйләнгән. Тиздән тагын бер гуманитар ярдәм җибәреләчәк. Анда 11 капчык мендәрләр һәм берничә тартма әйберләр китәчәк. Лилия Гатина, Яна Вальзу, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмәсе Чаллы халкын сөендерүен дәвам итә. Ак балык, тунец, палтус, чавы, ченерка, кижу, табыгы, диңгез деликатеслары һәм кызыл улдык. Диңгез тәмтомнарын 17 февральгә кадәр Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Киру урыны Автозавод проспекты ягыннан.
Ostuzli qizil baliq yoki o'ldiq bilan buterbrod ikkisi de yaxshi, chunki 50 gramm bunday ta'mli rizqda D, E, B12 vitamini, selen ham magniyning tavlikning normasi bor. Bu immunitetning ham umuman organizmning umumiy holatini o'ngay yog'inti yasay. Самые вкусные здесь чавычи. И копченые, и слабосоленые, и, конечно же, икра во рту тает. И очень всем рекомендую, тем более в нашем возрасте, это очень полезно. Икру и чавычу. Вот это я чаще беру, да. Вот чавычу красную и икру. Все нормально. Нравится, радует. Чавычу купили и белорыбицы купили. И тот раз мы тоже такие же мы покупали. Очень вкусные было. Я всегда беру белорыбицу и чавычу слабосоленую, икру беру. Мне очень нравится. Жду, когда они приезжают. И бегу покупаю. Ovuzda riturgan chavich, mo'yli ham ta'mli oq baliq tunets ko'rgazma yarmarkada Kamchatka balig'i ham o'ldig'i ko'rgazmasida 3 destadan ortiq delikates bor. Ular tilasa qaysi stilning bezagi bo'lashaq. Эта чавыча слабосоленая. Она давно завоевала любовь покупателей. Она богата витаминами, микроэлементами. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Она очень нежная, очень вкусная. За ней возвращается снова и снова. Oshig'isi dengiz delikateslarini 12 fevralga qadar Green Savdo o'zagida birinchi qavatda sotib olirga mumkin. Kiruv o'rni Avtozavod prospekti yog'idan. Bu sizga yetkazasi so'nggi ma'lumotimiz edi. Men Liliya Gatina, sizning bilan sog' bo'lasham, mo'ysan emin bo'lasiz. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 февраля. ТЦ Грин. Первый этаж. Остановка Глобус. Распродажа хозтоваров с 15 февраля. Ждем вас по адресу 409, проспект Хасана Туфана, дом 5В. Количество товара ограничено. В город Набережные Челны требуются охранники с удостоверением 4-го разряда. Телефон 8 904 677 29 41.